аштыктан куткармый торган бир яки эки хурма жимиши ашаган кишиге тең. Көбүбүз бүгүн намазларын дүрс окумай. Көп киши бүгүн намазларын дүрс окумай. Неге дүрс окумай? Чүнки билмейинчи дүрс окурга экен. Ол билмейинчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам окуган намазды билмей. Намаздын бар шартлары, намаздын бар аркандары Намазның бар ваджибетләре, сүннәтләре, Хәм намазны дөрес укыр өчен боларны белергә кирәк. Ничек пигамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям намазны укыган. Хәм бу хадистә пигамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә тулысынча руку ясамаган. Тулысынча руку ясамаган. Хәм сәждәсендә сәждәсендә шукыган. Яни тулысынча руку ясаман ул рухуга төшеп җитмәде. Инде минеп китте кире самиаллаһу лиман хамида Сәмиәллаһиңне хәмидәт, мүмҗитмәде инде китте сеҗдәгә. Әйе, турайу бит, шулай ук намазның арканнарының берсе. Ягъни син рихуктан күтәрелгәч тугайгандан соң пока син диганса турайып битмесең, охырга да турайып битмесең, тынычламыйсың. Бу турайуга кirmэй, һәм син намазның арканын үтәмәгән булысың. Әгәр син намазның арканын үтәмәсән, димәк син намазның кабул түге, дөрес түге. Шулай ту мәтнине Namazın erkenlerinin birisi. Син eğer de rukukta, sajdede tuğtamışsın iken, tınışlamışsın iken, dene sen rukuğun, sajden, rukuğun, sajden dürüst bügel. Şuna sonu turayı bitmeyi, çöp kete sajdede, ıs sajdesin sen anın korosan, mına neşik şukuan şekilde, yani touk, nişik, jim, şukuy, jirden бер туктамыйча, үт башын төшөрә, күтәрә, төшөрә, күтәрә, төшөрә, күтәрә, нәшлай укый у намазны. Бу нам намазлар дөрес түгел, чөнки бу намазларда эркенләр үтәлми. Намазның эркенләре үтәлми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның сахабалары намазларын бай укымадылар. Икенче яктан келсәк бу мәсәләгә, син намазга килдең. Килдең син 15-20 минут вақытын. Тахарат ауасын 5 минут. Мәне сені ярты сағат. Қардашыларын мәне сені жағы, хам шында келіп, шуның қадыр вақат әрәм етіп, әлі сені намазда басып тұрасын. Өте әйінді шуң намазына жерең әжі керіп. Сен біт келдің, не қызғаны шында келіп, көп вақыт әрәм етіп, намаз құп, хам сенің шуң намазын қабыл қылынмаса. Не қызғаны ш. Бұл исламның негізлерінің, түп негізлерінің бірсі. Kıyamet gününde kişi oranından da kuzgalmayacak şu namazı için sıra olan çığa kadar. Namazı için sıra olan Bu İslam erkenlerinin birisi. Allah'ın tüp emirlerinin birisi. Şu an bu namazını yerine jetkırıp okuyundu. Ejerine jetkırıp okur için İran. Neşik okurga namazını? Sen bunu İran'ı bilirsin. Kim kafir? Kim yağış işlegen? Kim Кім қоя барған? Ә шушы намазны иран алмыйсың. Хәм синнән сорасаң, намазның арканнары ничә дип, син хатта шуңа да җавап бирә алмыйсың. Белмисен син шуңа күрә. Белсәң си намазның дөрес итеп укыр идең. Ә ничек намазны дөрес укырга? Рукугын ничек дөрес ясарга? Кеше рукуга төшкәч, ул төшүп аның аркасы тиеш. Шушы халда. 90 градуста. Аңладыгызмы? 90 градуста. Аркасы тураеп, ягъни идәнгә аның гәүдәсе параллельно булырга тиеш аңладыгызмы һәм шу вакытта ул шушы туктаганнан соң бөгөлөп туктаганнан соң руку вакытында әйтелә торган сүзләрне әйтергә тиеш мәсәлән субхана робби әл азим субхана робби әл азим субхана робби әл азим һәм шуннан соң сәми аллах лиман хамиля дип турайа. Турайы беткәннән соң аркасы турайғаннан соң тынычланғаннан соң не деп әйтә Роббана ва лакаль хамд киминде. Роббана ва лакаль хамд бета. Хам шуннан соң төшүп китә сәҗдәгә. Сәҗдәгә төшүп киткәнен соң башы белән, һәм белән, бармаклары белән, тиешле урыннары белән, җиргә тиер, җиргә тиешле урыннары белән җиргә тирелгәнен соң, тынычланганнан соң әйтаныча дип: киминде субхана Роббияль Rabbiya al-Ala. Hamna <coughs> bu inda dürüst rukuğ ham dürüst secde buldu. Nişik bizge kildi Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve